Алмазы моего сердца! И мы продолжаем серию уроков «Как лучше понимать татар». Первое слово «Авызыңны себерим». Авызыңны себерим. Жена пьяна. Второе слово «Тык-тык-тык-тык-тык». Дуслар, сәлам. Менә яңа светильник ясадым әле, хәзер тикшереп карыйбыз. Тык-тык, тык-тык. Айрат, а ты знаешь, что эти пельмени из свинины?